Казандагы 7-нче шәһәр хастаханәсендә нерв ауруларын дәвалау һәм тернәкләндерү мөмкинлекләре арта. Заман чире белән авыручыларга нинди ярдәм күрсәтелә, тернәкләндерү нәтиҗәләре нинди? Бу хакта киләсе репортажда. Совершенно гел таза кеше, ничек әйтергә кирәк, шундый авыру бәреп йыкты. Bir ay элек Марсель Җәләлиевнең хәле бик авыр булган. Көтмәгәндә инсульт кичергән. Уң аягы, кулы, битенең бер ягы берне тоймый башлаган. Беренче көннәрдә бөтенләй телсез калган пенсионер хәзер сөйләшә инде. Тернәкләнгәч, хәле дә яхшырган. Вакытында китергән дип карадылар, яхшы. Менә хәзер миндә совершенно таза дип әйтәм әле, конечно, доработка кирәк инде. Ну, была я әйбәтләнде, зарады дип катты. Мин бер нәрсә дә белмидем, буларны сизмидем. Киләчәктә хәленең тагын да яхшыруына өмет бар. 7-нче хастаханәдә тернәкләнеп чыккан. Биредә инсульт кичергән авыруларга зур ярдәм күрсәтәләр. Нәтиҗәләр дә күз алдында. Тернәкләнгәч авыруларның хәле яхшыра, сөйләшә, фикерләрен тәгаенләп әйтә башлыйлар. Төрле алымнар ярдәмендә авыруларны яшәргә яраклаштыралар. Менә монысы риторика кабинеты. Өлкәннәрне яшь балалар кебек, кабат хәрефләрне, сүзләрне дөрес әйтергә өйрәтәләр, сөйләм телен формалаштырырга булышалар. Инсульттың нәтиҗәләре бик авыр булуын күпләр башларына да китерми. 7-нче хастаханәдә дәвалау тернәкләндерүнең алымнары күп төрле. Алар елдан-ел камилләшә. Операциядән соң тернәкләндерүгә аерым игътибар итәләр. Операциядән соң тернәкләнү авырмы дип сорыйлар. Әлбәттә, бу индивидуаль. Ул авыруның үз мөмкинлекләренә дә бәйле. Монда кешенең психикасы, үзен тотышы да әһәмиятле. Гаилә тарафыннан да бик зур ярдәм кирәк. Кызганыч, нерв системасы авырулары арта. Табиблар һәм галимнәр авыруларның яңа чыганакларын таба. Саклану чаралары инсультны булдырмый калуга яки җиңелчәрәк кичерергә этәргеч бирә. 7-нче хастаханәдә тернәкләндерүнең барлык мөмкинлекләрен кулланалар. Янәшәдә генә аккышлар яратып өлгергән күлләр янында парк ясалды. Реконструкциядән соң монда барысы да үзгәрде, матурайды. Авыруларның ял итү урынына әйләнде. Табигать хәзерлеге кешеләрнең күңелләрен дәвалый. Аккыш күлләре янындагы парк хастаханәнең масштаблы тернәкләндерү комплексының бер өлеше. Бу проектка башка төбәкләрдән килгән коллегалар да сакланып карый. Мондый матур урын белән табигатьнең гүзәл урынында урнашкан шифаханәләр генә мактана ала. Опыт Крыма, опыт Израиля мы попытались здесь как-то использовать, потому что понятно, что есть особенности, но наша мечта, конечно, чтобы был когда-то зимний сад. Тиздән хастаханәнең яңа 10 хатлы корпусы ачыла. Ул да тернәкләндерү мөмкинлекләрен арттырыр дип көтелә. Авыруларга тормыш матурлыгын күрү, яшәүгә янәдән кайту өчен ышаныч арта. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Татарстан яңалыклары.